Біздің театрда музыкант болып ішледі. Музыкант болып ішледі. Шуңа көре аның білән бик якыннан танышырга туры килде. Гастрольләргә бергә чыктык. Менә Утазига барган идек, зур гастрольләргә. Күңелдә бер фикер кала, менә Ринат турында әйткәндә, безнең кебек сөйләшергә яратмыйдыр. Менә утыра ярты сәгатькә бер сүз. Шуны әйтә дә, аннан соң тагы. Шуна уйлыйсың инде, бу кеше нәрсә сөйләми микән, иштән генә уйлый микән дип, не аптырап торасың. Инде кеше буларак теге чибәр, бик музыкант йөзле. Шуңа күрә аңа кызлар гашык балалар, кыз балалар. Күп сөйләшмәгән кеше, япшы кеше бит уйлый, бик шундый кызык кеше дип. Мин күңелдә шулай калган менә Ринатның яшь чагы. Үзе шулай менә сөйләшми дә, нитми дә. Менә очрашканда ичке җылылыгы бар. Менә кешедә ичке җылылык була бит. Ходай тарафыннан бирелгән. Ул нәшмәскә мож, ләкин менә кочаклап ала, күршә, син сизәсең ул чын менә ичке җылылык. Үзенең шәхес икән